Абдулла Тукай туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямын, суы тәмен беләм. Шуңар күрә сөям, җаным таным беләм. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда авал Коръан аятын укыган. Шунда белдем Расулыбыз Мухаммадны, ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Бу дөньяда, бәлки, күп эшләр күрем. Билгесездер, куя ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.